Сәлем, кардәшләр! Мин Петропавл шәһәреннән флешмобка кушылам. Телебезне, традицияларны, гореф-гадәтләрне сакларга тырышабыз. Әгәр барсыны белмәсәк, нинди киләчәк безне көтә? Үз баларыбызга, оныкларга нәрсәбез яктырабыз? Габдулла Тукай әйткән иде: и туган тел, и матур тел. Безнең татар телебез ул иң матур, иң йомшак телебез. Шуннан күрә үз мәдәниятен ерак итмәскә. Әйдәгез, сөйлибез, җырлыйбыз, сөйләшәбез. Укыгыз татар теленә. Мин бик курылынам, мин татар халкының кызымын. Хуш сау булыгыз!